Бисмиллахир-рахманир-рахим. Быел гадәттәгечә Түбән Кама районыннан Болгар җыенына шәһәрдәшләребез белән җыелышып килдек. 200 кеше җыелдык быел. 5 автобус килдек. Инде төрле яшьтәгеләр бар, яшьләр дә, өлкәннәр дә. Элекеге безнең әби бабаларыбыз яшәгән җирләргә килдек. Шушы тарих белән танышырга, алар яшәгән урыннарны күреп китергә. Монда 1100 ел элек бик әһәмиятле, бик зур вакыйга булды һичшиксез. Шул әти бабаларыбызга хөрмәт итеп, инде алар өчен дугада булып, чөнки алар сәбәпле Аллаһның рәхмәте белән без бүген үзебезне мөселманнар дип йөртәбез. Инде иртән сәгать 4-тә мәчет, Үзәк мәчетеннән без кузгалдык. Юлда 4 сәгать булдык. Инде менә килеп җиттек Аллаһның рәхмәте белән. Хәзер безнең шәһәрдәшләр үзләре ирекле формада, ирекле программа белән кемдер бара тарихи урыннарга, музей карарга, борынгы биналарны күрергә, кемдер инде бәлки яңарак биналарны күрергә телидер. Монда безнең Ак мәчет, Болгар Ислам академиясе, ягъни монда килеп күрергә, гыйбрәт алырга мөмкинчелек бик күп. Монда безнең Татарстаннан һәм хәтта башка регионнардан да халыклар килгәннәр. Бу бик зур мөмкинчелек бер-беребез белән күрешергә, танышырга, элемтәне ныгытырга. Монда безнең бабайларыбыз, электән булган шәһәрләр, безләрнең төрле яклардан Идел буйлары, шунда бергәләшеп, җыелышып, шунда киңелләр, хисләр күтәрелә. Bu bizning үзәгебез, шуннан biz таралып киткән. Кемерово өлкәсендә әлбәттә татарлар яшибез. Татарлар не var җирләрдә яшибез. Татар Африкада ул татар, Кемеровода татар. Субханаллах. Әлхәмдүлиллах. Allah Təala'nın rəhmətləri bilən biz şu җирләрдә очраштык. Түбән Кама шәһәрендәге мөмкин мусульманнарга Allah Subhanahu wa ta'ala рәхмәтле бәндәләренә Кемерово өлкәсеннән, Новокузнецк шәһәреннән, Чулпан мәчете имамыннан Анвар хәзрәттән сезгә зур сәламнар. Болгар җыены ул инде без татар мөселман халкының Татарстаннан гына түгел, bir җыелу, bir күрешү, bir очрашу, bir ял итү шарасына әйләнде һәм татарда зыяга гына bir күрешү үзе bir гомер дип әйтмәгәннәр. Шуңа күрә бик күп кешеләрне күрәбез, бик күп кешеләр белән очрашабыз һәм чыннан да менә аның иң зур әһәмияте минемчә шулдыр. Чөнки менә әле хәтта bir Татарстанда яшәп тә, Түбән Камада ничә ел эшләп тә, Казанга киткәннән соң гел күрешеп булмый. Түбән Камаларында менә монда күпмесен күрдем, күпмесе мине күргәндер. Шуңа күрә Аллаһка шөкер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бу шушы матур урында урнашкан безнең элекке бабайларыбыз торган җирләр. Әлхәмдүлиллах шөкер. Күңелләргә инде рәхәт. Шушы изге җирләргә килгәч, күп танышларыбызны күрдек. Инде Түбән Кама шәһәренең мөселманнарына, шалы мөселманнарыннан бик зур кайнар сәлам. Инде әлхәмдүлиллах, Аллаһ Тәгалә шушында барыбызны җыйды. Төрле шәһәрләрдән, чит яклардан кунаклар килгәннәр. Инде безнең бердәмлегебезне күрсеннәр. Әлхәмдүлиллах, бик матур яшибез. Сугыш афәтләрдән сакласын Аллаһ Тәгалә. Аллаһның рәхмәте, менә шундый матур көннәрдә без монда җыелдык, әмма ләкин ул җыелыш алдыннан бит әле безнең әзерләнү булды. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте 5 автобус безнең шәһәребездән чыкты. Әлбәттә, шул мизгелләрдә мин шул форсат белән кулланып, әлбәттә, хакимият җитәкчеләренә рәхмәт сүзләрен әйтергә телим. Әле безнең ул матур итеп шулай һәр автобуста bir хәзрәт дугалар кылып, әйбит, шәһәребез өчен, шәһәрдәшләребез өчен шулай матур итеп без шундый сәфәргә чыгабыз. Шунда тарих белән танышып, бу җирлекнең тарихы белән танышып, әлбәттә, безнең борынгы бабаларыбызның хезмәте белән танышып, хәтта без бүген менә монда килеп, әлбәттә, шул борынгы бабаларыбызның аларның менә шул динне кабул итү һәм безгә ошбу дин һәм гырыф-гадәтләребезне тапшыру турында белеп, аның кадерен аңлап, үзебез монда менә шул җирдә йөреп,
шул хискә кирип, бит әлбәттә үз балаларыбызны да шулай өйрәтәбез, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә бу чараның аның әһәмияте зур. Әлбәттә, без үз тарихыбызны, үз гадәтләребезне искә төшерәбез, яңартабыз. Без нишләп монда килергә тиеш, чөнки без тарих белән элемтә өзергә тиеш түгелбез. Ул безнең үткәнебез. Үткәнебезне белмәсәк, без киләчәгебезне төзә алмыйбыз. Шуңа күрә менә монда күбрәк килергә тиешбез. Чөнки монда бик күп тарих чыгарнакларын карарга була. Тотып карарга да була, чөнки бу иске кирпечләр, платалар, алар 1100 ел элек калыккан. Туган телем, анам теле. Шундый газиз үземә, сез миңа бүләк ителгән иң кыйммәтле хәзинә. Матур итеп әйтә алсам, үз телемдә сүземне, иң бәхетле кеше итеп сизәм җирдә үземне. Син төгәл дә, син нәфис дә, сагышлы моңлы телем. Үзе бер олы мөгъҗиза, синдә тупланган гөлем. Безнең мәчет җегетләре монда шәһәрдәшләребез өчен аерым хезмәт итәләр. Менә обед без монда оештырабыз. Әле бу безгә генә хас булган чара. Калган районнарда әле без күрмибез андый хәрәкәтләр. Әлхәмдүлилләh, обед вакытында монда бөтенесе җыелышып, матур итеп, ширемдә шулай матур итеп урнашып, без әле бергә ашыйбыз, обед ашыйбыз, әлхәмдүлилләh. Менә ул бит үзе бер шундый кардәшлек, дуслык, бер-беребез белән танышабыз монда, әлхәмдүлилләh. Белгәннәре белән күрешәбез, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә миңа калса инде елга бер тапкыр шулай табигатька чыгу, үз гырыф-гадәтләребезне саклап, намазлар укып, бабаларыбыз өчен дуга кылып, киләчәгебез өчен шулай борчылып, дугада булып, менә шундый чараларны уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Көннәр матур торсын, һәм инде Аллаһ Тәгалә безнең менә шундый изгелекләребезне каллардан кылсын. Шатланып, сөйініп, Бұлғар жеріне жиылдық. Бұлғар жерінде бәйрәм итәбіз. Киләчәгебез безнең тарихыбызны белгәнгә күрә, тарихыбызны хөрмәт иткәнгә күрә, яшьләребезне шушы ата-бабаларыбыз күз нурыдай саклаган динебез үрнәгендә, тәрбиясендә үстереп, киләчәктә аларны да безгә, без ничек ата-бабаларыбызга дугачы, шулай итеп, дугачылар итеп калдырырга Раббыбыз Аллаһ насыйп әйләсен. Allah subhanahu wa ta'ala bu meclisimizin bizi hayırlı kılsaydı. Mikrofon yanına Nafiyullah Hazret Aşirif'ni çakıram. Rahim itiniz. Peygamberimizin ümmeti bulurga bizge Allah Teala nasip etti. Köp kişilerge ol nasip bulmadı. Elhamdülillah minamında eyteler Peygamberimizin ki eserlerin getirgenler. Ol bir kaybet. Anı biz kurabız, şatlanabız. Peygamberimizin işi bizge düşürabız. Lakin en kıymetli şunusu bula. Eğer de biz ol eserlerini görüp Peygamberimizin yolundan barsak, Peygamberimizni özümüzün turmuşumuzga örnek etip alsak, Peygamberimizin oyun, fikrin devam etsek, mana şol en kıymetli bula. Fırsattan faydalanıp Dağıstan kardeşlerimizge rahmet eylesin kiler. Bugün zor emanetler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin emanetleri bizge kildi. Lakin emanetlerge kilgende emanetler alar köp. Dinimiz de o bizge emanet. Kur'an-ı Kerim bizge emanet. Şulay ok namaz da bizge emanet. Ulgenşi namazlarımızı saklap kılırga nasip bulsan, hem inşallah hazır uzaklamay namazga taba varabız. Şundan son azan bulaşak. Hem iske barıngı meşetimizde ile namazı okulaşak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Elhamdülillah, Allah'ın rahmeti bilen şuşu ekskursiyada bulurğa nasip oldu. Men mында bik köp gıybretler gördüm, bik köp eybirler anladım, bik köp mena hayırlı eybirler ko'rsatdilar. Şuşunday eybirlerini şuşu günge çaqlı saqlap qalgan kişilerge Allah'ın rahmeti bolsun. Ya Rabbim Allah'ım, indi mena ko'nglimde şuşunday eybir balalarım da şuşunda kelip görüp, gıybretler alıp, şuşlay dinimizning şuşunday ağır yollar aşa o'zib, şuşunday günge çaqlı kelip jetigen Rabbim Allah'ım үзеңнең рәхмәтең икәнен аңларга, дин белән яшәргә, әлхәмдүлиллаһ шөкер, күңелемнән чыккан чын ихлас шөкерләремне әйтәсем килә. И шушында килеп, шушындый тәмле пылаулар белән сыйладылар. Бу да Аллаһ Тәгаләнең ниғмәте. Раббим Аллаһым, чиксез биргән ниғмәтләреңә шөкер итәмен. Инде Аллаһның рәхмәтендә булырга насип булсын. Һәр барчаларга шушында килгән кешеләргә исән-имин кайтып җитеп, шөкер итеп яшәргә насип әйлә.